Чувашстан Республикасының Тукай авылына төште. Менә күрәсез, бу Чувашстанның җирләре. Урмай авылы аша барабыз. Минем янымда журналист Инҗи дә бара. Инҗи, син Урмай авылында булганың бармы? Ничек сиңа Чувашстандагы татар авыллары ошыймы? Урмай авылының уртасынан барабыз. Через 600 метров поверните направо. 600 метрдан соң без уңга борылырга тиеш. Хәзергә Урмай авылының тагын бер мәчетен күрсәтәм сезгә, дуслар. Кызыл кирпичтән эшләнгән 2 манаралы мәчет кала. Ассаламу алейкум дип әйтик. Чувашстан авылындагы мәчетләргә. Кәүсәр мәчете. Кәүсәр мәчете диделәр юлдашларым. Без Татар Информ Интертатның яшь журналисты Инҗи белән хәзер Тукай авылы каршында басып торабыз, Чувашстанда. Һәм безне Чувашстан татарлары, матур кызлар каршы ала. Исәнмесез, кызлар? Исәнмесез. Тукай авылына кергәндә, менә шушындай матур итеп язылган Тукай авылы дип. Ой, сүрәтләгән апа каршы ала. Кызларыбыз җилдә туңганнар. Ой, шундый тәмле чәк-чәк белән бавырсак. Менә бу чәк-чәк пешерелә туңмай белән, бездә туңмай диләр. Ат майы. Ат майын иретеп, моның сливочный май салмыйлар монарга. Нәрсәле ул? Алиңа нәрсәне икән ул? Растительный салмыйлар монда, натуральный бал, ат майы и камыр. Бу мишәрләрнең, татар мишәрләрнең, чуваш татар мишәрләрнең аерым бер уникальный не белә. Бер ай торсын тәмнәрәгенә бара. Казылык кебек. Монсы инде Тукай авылының мәчете, чын авылча итеп гадигән әйттереп эшләнгән дисәк, хәзер күрәбез. Менә без Тукайның мәхәлләсенә килдек. Күрәсез, тәрәзләрдән инде безнең хөрмәтле абыстайларыбыз карап тора. Хәзер безне абыстайлар каршы алачак. Әйдәгез, менә гәле. Ассаламу алейкум, апалар. Ничек хәлләрегез? Сез безнең Чувашстанның Тукай авылында яшәүче ак әбиләребез буласызмы? Субханалла, машалла, шулай иттереп, матур иттереп диннәр тотасызмы? Ничек Чувашстанда хәлләр? Казаннан сезгә зур сәламнар алып килдек. Bizde de elhamdülillah şeker bugün gitsekkenine. Elhamdülillah şeker. Şolay yaşayıp yatabız. Ekrimine. Менә Казан конакларымызның старикалар үзләренең изге догаларын укып каршы алды. Cama çiğlerden saplap, şarkı bile can tınısı bile ta külüşürgen nesip kılsın bir kadayım. Казан конакларын ашханәгә алып керделәр һәм безне бавырсак белән сыйларга уйлыйлар. Исәнмесез? Исәнмесез. Әйтәләр, Чувашстандагы пешкән бавырсак Татарстанда әзерләнгән бавырсактан нык аерыла ди. Нишләп ул бавырсак шундый зур? Bana bizim oğlunun şimdi cilası var indi. Şimdi cemde matur boğsalar pişiririz. Biz kayan ki kendi bilesiz bizge kanyalarımız üretip kaldırdı. Bizim kanyalarımız şılay cemde pişireleriydi. Bu bavırsakны туйларга әзерлиләрме? Bu boğsakla tuylar kadirli biz. Туйларга, авыз ачуга, никах, корбан. Сезнең чәк-чәк тә аерылы. Çek. Bizim çek de yetişleri. Ağız edip karamız çuvaş yani boğsak tertip iken. Әйдәгез әле бавырсакларны безнең Казан кунакларыннан авыз иттереп карыйбыз. Субханалла. Әйдәгез, журналист кызыбыз Инҗидән дә. Инҗи, ничек бавырсак? Сезгә ничек бавырсак? Kostum. Yok, şuna da bunday bağırsaklı. Men birinchi og'iz etgan. Ko'rganimda yo'q edi, og'izda etganim yo'q edi. Shunga ko'ra bunda iskitgich buni. Sizning avılda isimlər də menə şunun xəlli üzünçəlikli tatar isimləri. Beyja pəmnə siz bik matur münəjətlər aytəsiz deyə eşitdim. Münəjət aytıb göstərdiniz elə.
Yani bulur miken sığar mikeninde. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah deyip başlayayım Tanrırsız müracaatine Elhamdülillah şeker Karab çirim kara gülge Kirirmen deyip kara cirge Kara cillerge kirgeçten Niçik cevap verirge Kara güllerge kirgeçten Niçik cevap verirge Nimetullah mescidinin 88 derecesi İncalıkta gülmel kılsa ahirette derecesi İncalıkta gülmel kılsa ahirette derecesi Милюзия bulam. Benim ismim Gülsu. Benim işitkenimçe Tokay avылында мектепте шын татарча укыйлар. İyi. Siz matematikаны, физиканы да татарча укыйсызмы? Yok. Yok кайсы вакытта. Булай һәр вакыт инде үзара татарча сөйләшәсез, шулаймы? Iya. Шулай ук безнең татар кызлары җырга моңга да гашык. Әйдәгез әле берәр мөнәҗәтме, җырмы, шигырьме сөйләп китегез әле. Ya Allah'ım men rahmet sana engemetken sen bulgan için Ya Allah'ım men rahmet sana bitlerime yangır koygan için Ya Allah'ım men rahmet sana Etkemenge sen bulgan için Ya Allah'ım men rahmet sana Köklerinden yangır koygan için Sen misiniz apa, менә сезнең авылда кызларны урлыйлар дип бу дөресме? Deriz. Erlaylar idi. Hazır alay değil. Hazır söyleşip giderler. Erlaylar idi. Bizimden kızım da şairlaganlar idi. Ondan biz bardık indi. Bargas rizameti gelmedi deyip nettik de ondan kadar bulatıran kişileri bizim de alıp gitmek izindi. Kızımızla değil. Riza bulur izindi dedi de biz de riza buluştuk. No, biz alar söyleşeler idindi ne bilen. Jigit bileninde kızım söyleşeler idi. Булганы бармы? Менә кыз ризалыгыннан башка урлап китү. Bilmem olsun bizlerde bizimde yok. Bulgandır öyle gerek. Hazır bilmem. Миңа әйттеләр, бу авылның күп хатыннары яшь вакытта урланган дип. Бар иде бар. Biz üzümüz alay değil. Bizimiz birleşip gitken. Хәзер юкмы, безне урламаслармы? Yok, urlamaylar. Urlamaylar. Әҗә күрекмисеңме, урлап китсәләр, Булырга мөмкин хәлбәттә. Әҗә, әгәр урласалар, Чувашстан килене булып каласың инде. Каласың ди. Хөрмәтле дуслар, Чувашстанда яшь кызларны урлау мәсьәләсендә егетләрдән сорарга булдым. Хәерле көн, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Исемегез ничек? Риназ булам. Риназ, дөресме ул яшь кызларны бу авылда урлап китәләр? Әйе, дөрес. Әле төнге берләрдә дә никах укыйлар. Хәзрәтебез никах укырга бара. Кызлар судка бермәйме соң? Юк инде, андый әдәпләр бездә юк. Алхамдулилlah, шөкер. Алайса сезнең авылга кунакка кайту куркыныч икән? Ник алай дисез? Нигә менә кайтасың да урлап калалар, анар бу авылда яшәп каласың? Юк инде, нишләп бездә бит авылдан гына арлыйлар, башка җирдән арламыйлар. Авыл кызлары гына. Алар бер-берсен белә торган булалармы, әллә бердә белмәгән егетте урларга мөмкинме? Бердә белмәгән егет арларга мөмкин. Синең серген әйтеп әйт әле, урлайсы килгән кызың бармы бу авылда? Ансы сер булып кына калсын инде, ярар. Ярар. Урласаң да матур, акыллы, тәртипле кызны урла. Амин, иншалла. Рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Тукай мәхәлләсенең председателе Наил Хәсрәт, ассаламу алейкум. Мәхәлләнең халык тормышында роле зурмы? Мәхәлләнең халык тормышында
ошонда ролі бик зор дип әйтеп була. Кичерәк дип, әз дип әйтеп булмый. Чөнки дисәк, безнең татар халкы, татар милләте һәр вакытта киңәш белән яшәгән. Аллаһ Тәала да Коръәндә әйтә бит, киңәшеп яшәгез, гомерегез бәрәкәтле булыр. Безнең дә бу Тукай авылының бер бинасы, йорты, Тукай мәхәлләсе. Монда без аны нәрсә эшлибез? Җыелып, зур мәсьәләләр булган вакытта бергәләшеп киңәш итә торган урыныбыз. Менә бу безнең инде мәхәллә йортыбызның залы. Бу җиребездә, менә монда кергәстә, намаз укый торган бүлмәбез. Хатын-кызлар намаз укый белмәсә. Хатын-кызлар да булыр. Кемнәр бу мәхәллә йорты булгачта, монда кемнәр киләләр, шулар намазларын укыйлар инде башкаралар. Кемнәр укыйлар, кемнәр киләләр, шулар монда. Бу безнең намаз бүлмәсе. Бу ясалганында да бик уникаль иттереп ясадыганы вакытында, теге татар орнаментлары булсын дип, шуларны китереп, татар бизәкләре, тюльпаннары булсын дип, чәчәкләре булсын дип, шулай ясалды. Бу мәхәллә нинди акчага төзелде? Мәхәллә, мәсҗидләр, мәчетләр, мәхәлләләр алар гомум буларак кеше халыкның, җәмәгатьнең кирәксенеп ясый торган бер урын. Шуңа күрә халык үзе ясамаса, аны халык үзе итми. Шуның өчен мәчеттә, мәхәллә йортлары да алар барысы да халыкның үзенең чыккан акчасы белән ясалган әйберләр. Монда да бөтенләй халыкның кушылган маллары, акчалары. Бу безнең столовый. Менә бу монда безнең конференц зал. Конференц залыбыз. Монда бергәләшеп, авылның төрле мәсьәләләрен бергәләшеп, халкыбызның битараф булмаган кешеләре белән айга бер мәртәбә шулай зыелышып сөйләшә торган урыныбыз. Монда авылыбызның кемнең битарафлары юк, бөтенесе монда киләләр. Ниятләре авылыбызның киләчәге турысында. Мәсәлән, анда шул җирле җитәкче булган главаларыбыз да киләләр, депутатларыбыз да катнаша, мәктәп директорлары да катнашалар. Барысы да һәммәсе дә шунда зыелып, бергәләшеп, бу мәхәлләне бергәләшеп халык тизеде, халык тотып бара, халык монда тәрбияли бу мәдрәсәне, һәм мәхәллә йортыбызны инде, һәм мәчетләребезне дә шулай. Татар теле мәсьәләсе дә мәхәлләдә хәл ителдеме? Татар телендә безнең бу авылда 100% татарлар яшиләр, мишәрләр яшиләр. 100%. Шуңа күрә ул безнең әле проблема бик күренми, бик сизелми. Но безнең мәктәбебездә, мәсәлән, без урыс телендә күп вакытта татар телендә укыйбыз инде. Аны касыргасы юк, чөнки без монда 100% татар балалары, татар кешеләр яшәгәнгә күрә, әле проблеманы күрмибез. Но киләчәктә инде ул безгә бик тиячәк икәнен беләбез. Бөтен Россиядә, Татарстанда менә авыллар арасында сездәй эшләп килгән мәхәлләләр бармы? Әллә ул Чувашстанда гынамы? Бахытында бу мәхәллә системасын практикага дип төрле төбәкләрдән, Россия төбәкләреннән килделәр. Хәзер инде аларның яннарына барганыбыз, күргәнебез юк. Но бу мәхәллә системасын Татарстаннан да, журналистларыбыз да, күп профессорлар да килеп, моны изучать иттеләр дип әйтсәк тә була. Без аны башка төбәкләрдә мәхәлләләр бар. Мәхәллә системасы да бар. Но шундый зур күләмдә эшләп баралар микән, сын белмибез инде. Әйтегез әле, тагын мәхәлләнең халык өчен, авыл халкы өчен файдалы булган эшләреннән кайсын аерып атар идегез? Мәсәлән, иң зурсы, иң ылысы, иң беренче эшләребездән иде. Колхоз таралгачтан, беләсез, бөтен төштә җирләрне таратып, кемнәрдер инвестор, кемдерләр алдылар үзләренә. Безнең монда җегетләр, акыллы абзыйлар белән фикерләп төшенеп, авыл колхозы таралгачтан шул җирне башкаларга китмәсеннәр, әби-бабайларның җирләре дип, ул җирләрне безнең бердән-бер Тукайда халык истендә булган бер юрлицо, ул мәчет бар. Мәчеткә теркәп куйдык шул колхоз җирләрен. Иң беренче буларак, но аны процесслары булды инде. Аннан соң инде шуны пай буларак һәрбер кешегә, һәрбер йортка күп тигел 60 соты бирдек. Ул инде зур эш, зур вазифа. Шуңа күрә иң зур эшләребездән халкыбызга әз булса да җирен тапшырылган иң зур плюслардан берсе общественный советники, мәхәллә йортыбызныкы, мәхәлләбезнеке.
Мәл хәзрәт тагын бер сорау бирим әле. Менә мин яшьләр белән сөйләшкәндә кызлар, егетләр белән дә сөйләштем. Сезнең авылда кыз урлау дигән гадәт бар икән. Һәм төнге берләрдә дә бездә кирәк икән никах укыла диләр. Сез бу сорауга ничек җавап бирер идегез? Безнең һәрбер гадәтләр бар. Тукай авылының мишәрләренең гадәтләре. Мәсәлән, бездә олы имамнар, бик җитәкле имамнарыбыз бар иде. Алар әйтәләр: "Теңнә ырлап кайталармы, кайтасызмы кызларыгызны, өйләнешәсезме?" Мәсәлән, ырлау инде ул электән бик популярный иде. Хәзер дә бар, сүз куешалар да. Мәсәлән, инде кызлар үзләренә кадер күтәрер өчен бәлкем нәрсәдәндер белмим аны. Нәрсә шиләрне давай ырла. Мәсәлән, әле недавно коронавирус вакытында, пандемия вакытында бер җегет безнең авылдан бер кызны шулай нәрсәшәдә ырлады. Ну, алар сөйләшкәннәр иделәр. Хәзер инде туйларда булып китте. То есть алар инде каршы түгелләр. Каршы түгел. Шуның өчен монда нәрсәшәделәр. Имамнар әйтәләр иде. Нинди генә вакытта булса, теңне бердә өйләнешсәләр дә, то есть ырлашсалар да никах укырга кирәк дип. Вот монда инде безне шакыралар. Берләргә дә чакырган аралар бар. Төнге 2дә дә барганыбыз бар никах укырга. Шунара күрә никахсыз тормыш башланмый. Рәхмәт сезгә. Әйдәгез әле авыл халкы белән сөйләшик. Менә минем янда, матур гына йорт янында, күп балалы гаилә дип уйлыйм инде. Исәнмесез? Исәнмесез? Таныштырыгыз әле үзегез белән. Минем исемем Гүзәл. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Тукай авылында яшибез. Тукай халкы бик дус, тату яши. Балаларыбыз мәдрәсәгә йөриләр, мәктәпкә йөриләр. Шулай матур гына яшәп ятабыз. Әйтәләр, авылда яңа туучылар саны күп дип, гомумән шуның хәтле әйбәт яшиләр дип әйтәләр. Шөкер Аллага, әлхәмдүлилләһ шөкер. Балалар туа, 2шәр класс елда. Килә 1нче класс. Балалар туалар, әлхәмдүлилләһ шөкер. 3нче балалар күп. Балалар өчен авылда бөтен шартлар да бармы? Әлхәмдүлилләһ шөкер. Шартлар бар, класслар бар. Инде хәзер класслар да җитешми инде. Класслар зурайтырга кирәк була торгандыр инде. Балалар саны күпкә күрә. Авылның йортлары төзек икәнен әйттем. Һәр кайсы да кирпичтән эшләнгән. Һәм шулай ук капкалары да игътибарны җәлеп итә. Капкалар да шулай ук әшәткәләр дә тимердән эшләнгән. Татар гомер буе дәүләт тоткан, дәүләт тоталмаса, тирә-ягын дәүләт кебек ясаган, крепость кебек ясаган. Карыйм, сездә капкалар бик матур. Сездә тимерчеләр эшлиме, әллә шундый фирмалар эшлиме? Капкаларны бик матур эшлиләр. Капкаларны күбрәгендә күбесе аны жат эшләрдән ясаталар. Авылда да сталар бар ясау өчен. Ну, авыллар гына ясап бетерәлмиләр, өлгерәлмиләр. Моны инде төрле авыллардан, төрле районнардан ясаталар. Тигенең артында минем дәүләтем дигән сүз. Авыл мәчетендә бүген җомга намазы укылачак. Халык җомга намазына җыела. Һәр вакыт мәчетләр тулы буламы? Тулы булмый, но бер 20-30 кеше була. Авылда ничә мәчет? Җомга көндә бер. Авылда бер мәчет. Җомга көндә бер 60-70 кеше була. Бездә дин куәтле. Шөкер Алланың биргәненә каршы да яшьләр дә, картлар да барсы да җомга намазларына йөриләр, тәңге намазларга йөриләр. Дин куәтле бездә. Bizga kelganda bitirasi tegilin dinni. Bizda olib kelganlar mi tabiiy boboylar. Shuni tutib borga kerak bizga. Alhamdulillah shukr. Яшьләр йөриме мәчеткә? Җәри, яшьләребез күп. Менә барсы да бала чагалар да килә бездә. Күптәннән йөрисеңме мәчеткә? Да, моны мәктәп тотынга булмый, вакыт юк. Син ничәнче сыйныфта укыйсың? 9-нчы. Менә безнең Татарстанда авылларга керәсең һәм бөтенесе урысча сөйләшә. Әбиләр дә, белмәсәләр дә телне вата җимерә, оныклары белән урысча сөйләшергә тырыша. Һәм мин Чуашстанда йөргәч, Чуашстан авылларында
Шымлап менә бер урыс сүз кыстырмыйча татарча сөйләшкәннәрен күрәм балалар белән. Менә сезнең ул кайдан килә, күңелдәнме, йөрәктәнме? Безнең әбиләрдән, бабайлардан калган да, алар бер качанда диге безне бик хәзер генә бит инде иланнарны тырышалар руслар әтергә, безләр әлхәмдүлилләh нитәбез диге татарча гына сөйләшәбез иде. Апалар әйтегез әле, менә сезнең авылда нәрсә белән кәсеп итәләр? Bizning avldamı kim nechik hünerlenendi faile. Kaçtı tırlık atpatada tırlık suya, kaçtı bana arayakta bir ne yazkanlar. Da, anda kimgen nechik rejik yazgan, kaçtı kamsamurga barıp işli. İkişer etажлы йортлар салалар, шулаймы? Ни өчен сездә бер генә мәчет, шуның хәтле бай авыл булып? Bir gene mescit kirek deyip bir gene kirge zıyılır için bir gene mescit dizediler. Менә хәзер без bir өйгә кунакка килдек. Әгәр дә керелсәк, мин Чуашстан татарларының тормышларын өйдән күрсәтәчәкмен. Тукай авылындагы йортларның эше шундый матур иттереп эшләнгән заллар. Мәскәү миллионерларыннан бер дә ким яшәмиләр. Чуаш татарлары. Şılay elhamdülillah şükür. Тормышларыгыз бөтен мул. Таныштырыгыз әле үзегез белән. Бу безнең бу өйнең хуҗабикәсе. Кем буласыз? Дине. Фамилия нисең? Айсын Дине. Дине, сезне әйттеләр инде ишле гаиләле дип, балаларыгыз кайда? Балабыз әле әбисенә китте. Әтисе белән әбисенә киткән. Маның иренең әбисе буламый. Бу килнем. Bu kilinim, ulmundan benim yaşayan yurttan ayrılıp çıkanlar bular, bu yılagın ayrılıp çıktılar eli. Bunun balası var, elhamdülillah şükür Rabbil Alemin, kilinimiz kızımız gibi, şükür Hıdayga, yüzenisi de kili, bir balası var bunun, elhamdülillah şükür. Әйтәсез, менә авылда яшьләр күп, балалар туа дип, эш бармы соң авылда? Benim indi işte yok. Bir Allah-u Teala toplandıra. Benim indi işte yok. Şu iriler, jiriler bana. Birlik bilen jiriler kayan alıp katıp satalar. Ana arayakta anda suydura tırgan urun var, anda sıkarıp suyduralar. Alıp giteler satalar şu. Şurada iş bulmasa da bari bir yaşlar avulda kalar. Yaşlar avulda kalar. Bizim avuldan küçüğü yok. Kibitler var hele bizde. Da, betin nestemiz var, rahmet olsun. Baylarga rahmet olsun. Kibit'te var, şeker, betin neste var. Daru da var. Әйдәгез кереп карыйк әле кибетегезгә. Kengil lavul bizden, kengil lavul çınsın. Betin nestemiz var, şeker. Etimiz de zakaz birebir de koyarlar. Şeker. Казанга алып китергә нәрсә алырга миңа? Нинди сувенир? Нинди сувенир алырга? Дигәндәй. Монда бетен несте бар инде, түнсен. Бездә монда жүн дигәне безнең, лавкабызда жүн. Менә Казанга алып китергә дип сувенир излим, бармы? Нәрсәләр бар? Несте биреп җибәрик Казанга. Менә Чуашстанга гына хас нинди сувенир алым икән? Носкимы? Чуашстан носки. Исәнмесез? Исәнмесез? Билмәк ясаучы уңган татар кызлары сез буласызмы? Biz bulabız, min kızı bulam indi. Kimнең? Безнең инде җитәкче, минем
Әйдәгез күрсәтегез әле. Хәзер күрсәтербез. Исәнмесез? Исәнмесез? Безнең монда эшләр пигмент продукциясын реализовать итәбез инде без. Монда безнең Гүзәл апа эшли. Бу минем әнием була, җитәкчебезнең хатыны инде. Исеме Флиза. Так, сезнең каян килгән безгә пигмент? Мин лицензиялда точно икәнен әйтеп бирә алмыйм. Әтә үзе татарган да, эшли дә башлаган. Булай кечерәк ниләрдән киткәнендә баштан үтә ясый иде, каннарсан атып җибәрделәр менә цех. Әлхәмдүлилләһи, нормально бара. Булай минең продуктларның каян килгәнләрен сорасагыз, алар барысы да безнең үзебезнеке. Без монда авыл җирендә эшлибез, алар бөтенесен без үзебез үстерәбез, үзебез эшкәртәбез. Итне дә Хәләл бугай. Хәләл, әлхәмдүлилләһ, бик җирәнчә аласыз. Үзебездән дә моннан алабыз. Biz ашыйбыз, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Алай-болай тигәннәр, тәм-томнар, ниләр кирәкмәгән химикатлар кушканыбыз юк. Сезнең авылда хатын-кызлар яулыктан йөри, шулаймы? Поголовно. Күбесе яулыктан йөрергә тырыша. Дин буенча да бит инде гәүрәтләрне капларга, сәсне күрсәтергә тигел дигән. Конечно, намазга килгәндә biz алыннан ук бәлибез инде, муеннарны тоже капларга тиеш. Булай көндәлек йөргәндә Белмим, алар безгә комачаулаганнанмы, без менә шундый образга күнеп киттек, и мыша йөрибез. Чувашстан татар кызлары ак яулыктан йөриләр. Гомумән яулыктан йөриләр, шулаймы? Әйе, бик дөрес. Безгә татарларга Чувашстанда яшәүче милләттәшләребездән күп нәрсәгә өйрәнергә була. Татулыкка, бердәмлеккә һәм ничек иттереп дөрес яшәргә, ничек итеп милләтебезне, динебезне, телебезне сакларга. Садиктагы булган балалар уже 50% урыс кушалар, урыс теле кушалар. Улында без яхшы белсеннәр аны. Үзебезнең телебезне сакларга кирәк бит, алар бит аның белән оныталар көбәй бирде. Проблемасы шунда, без һаман яхшы дип әйтәбез. Сез беләсез аны ишеткәнегез бар. Бер шундый кавым, шундый милләт бар иде. Һәр вакытта яхшы дип торып, алар югалдылар җир йөзеннән. Коръәндә бар бит ул. Шулаймы? Валлаһи, Коръән аятында бар. Без яхшы дип һаман тордылар, мактап бер-бирләрен, югалдылар. Без дә шулай ук хәзер беребезгә сөйлибез, һаман без яхшы дип. Бит яхшы түгел.